Гамлет татарча сөйләшә, башкалада премьера. Бүген аны Кәрим Тинчурин театры артистлары тамашачыга тәкъдим итә. Шекспир әсәренең эчтәлеге шул ук калган. Киемнәр алай ук купшы түгел, декорациядә тыйнак. Бу юлы артистлар сәхнәдә түгел, фойеда уйныйлар. Авыр әсәрне труппа ничек өйрәнгәне хакында Финзия Газизова. Спектакльнең финалы Гамлет һәм Лайр көрәше. Дани принц җиңә. Шекспир ничек язган текст шулай ук. Тик режиссер кайбер үзгәрешләр кертә. Урта гасырлардагы купшы киемнәр юк, артистлар гади киенгән. Иң мөһиме Гамлетның хис кичерешләре тамашачыга аңлаешлы. Гамлет ролендә Артем Пискунов җаваплы һәм авыр булды ди. Сәхнәдә уйнамау берникадәр кыенлыклар тудыра. Артистлар беренче тапкыр фойеда чыгыш ясый. Монда яңгырый тавыш һәм сүзләр берсе өстенә ята. Әгәр дә син үзең ишетмичә сөйлисең икән, син отырган тамашачыга аңлата алмыйчаксың. Махсус флейтада уйнарга өйрәнә. Әмма Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисовка хәтта чәч үрергә һәм немец телендә сөйләшергә туры килә. Чәчендә үрә, аякларын да җуа, киемнәрен дә тегә, ашаргаларына да пешерә. Менә шушындый бала җанлы балаларын ярата торган. Мин шәхсән тормышта да үзем дә шулайрак кеше, ләкин менә шулай чәч үргәнем юк иде. Үргә туры килде. Нуризигдәге түземлек бирсен, чөнки бик күп чәчен йолкыдым. Әсәрдәге проблема бүгенге җәмгыять өчен бик актуаль. 2 катлам гаилә. Гамлет белән икебез ике дөньядан, ягъни ул байлар, патшалар гаиләсеннән, ә мин инде гади катламнан. Менә проблемада шунда килеп чыга, без туры килмибез бер-беребезгә. Артистлар Гамлет күренешләрен 4 ай кабатлый. Беренче билге куючылар инде бар. Элекке укыганда аңламаган идек, хәзер менә шушының мәгънәсен нәрсә турында икәнлеген тәгаен аңладык диделәр. Режиссер Рәшит Заһидуллин өчен моннан да зур бәя бар микән? Чөнки әлеге вакыйгага ул 10 ел әзерләнә. Үтенәм сездән хәзер. Кире алыгыз. Финзия Газизова, Алексей Алексеев, Яңа